Исәнмесез, эфирда хәбәрләр программасы, студияда Аделя Бірханова. Шығарылышыбызның төп темалары хакында кыскача. Зәйдә язгы чистарту эшләре башланды. Мәктәп укучылары сыерчыкларны каршы алырга әзерләнә. Мен бу картина түні буе ясадым. Аксар авылында яшәүче Сөйнеш Галимова картиналар ясый. Яз җитү белән шәһәр урамнарын чистарту моторлау эшләре башланды. Хәзерге көндә агачларның ботакларын кисү бара. Тиешле хезмәтләр бу эшне 35-нче бистәдән башлаган. Зәйнең төзүчеләр урамында агачларны кисеп тәртипкә китерү эше бара. Бигрәк тә 35-нче бистәдә төзелеп килүче яңа бассейн тирәсе мотор булсын өчен тырышалар. Бу территориядә тупыллар күп үсә, төзелеш корылмасына зыян китерүе дә мөмкин ди район җитәкчелеге. По улице Строителей, Комсомольская, Ленина и по Никифорова. Вот этот микрорайон, где у нас строится новый бассейн, будем экранировать деревья, приводить в соответствие санитарную обрезку деревьев. Монда эшне вакытында башкарырга кирәк, агачларның тышкы кыяфәтен генә яхшыртып калмыйча, эчке халәтенә дә йогынты ясый ди белгечләр. Агачларны тәртипкә китерү эше 35-нче бистәнең башка урамнарында да дәвам итәчәк. Биек агачларның очын һәм куркыныч тудыручы ботакларын кисү махсус техника ярдәмендә башкарыла. Аделя Бірханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зәй хәбәрләре. 1 апрельдән районда чисталык 2 айлыгы башлана. Һәр оешма предприятие үзенә билгеләнгән территорияны чистарта. Бу хакта тулырак киләсе видео язмада. Республикада шул исәптән Зәй районында 1 апрельдән санитар-экологик 2 айлык башлана. Ел сайын үткәрелә торган чисталык акциясе 31 майга кадәр дәвам итәчәк. Ел сайын зур җыештыру эшләренә зәйлеләрдә актив кушыла. Эшне нәтиҗәле оештыру өчен башкарма комитет тарафыннан чаралар планы эшләнгән. Территорияләр бүленеп, алар оешма предприятие учреждениеләргә беркетелгән. 2 айлык кысаларында урамнар, ишегалды биләмәләре, парк-скверлар, юл кырыйлары, елга буйлары, гараж һәм бакча ширкәтләре җыештырылачак. Тиешсез урыннарда барлыкка килгән чүплекләр юк ителәчәк. Ел башыннан район юлларында бер җәяүленең үлеме, тагын берсенең җәрәхәтләнү очраклары теркәлгән. 116 җәяүле юл йөрү кагыйдәләрен бозып, административ җаваплылыкка тартылган. Бәхетсезлек очракларын киметү максатыннан ЮХИДИ идарәсе җәяүле дип аталган тикшерү уздыра. 20 марттан 29-на кадәр Зәйдә ЮХИДИ хезмәткәрләре җәяүле профилактик чарасы үткәрә. Ул юл транспорт хәрәкәтләрен киметү максатында уздырыла. Аеруча тиешле булмаган урында яки светофорның тоючы сигналына юлны чыгу игътибарга алыначак. Операция барышында җәяүлеләр генә түгел, аларга юл бирмәүче машина йөртүчеләрне дә тикшерәчәкләр. Ел башыннан район юлларында бер җәяүленең үлеме, тагын берсенең җәрәхәтләнү очраклары теркәлгән. 116 җәяүле юл йөрү кагыйдәләрен бозып, административ җаваплылыкка тартылган. ЮХИДИ хезмәте юлларда сак һәм бик игътибарлы булырга кирәклеген янәдән искәртә. 23 март Туңылжы авылы янында КАМАЗ белән җиңел машина бәрелешкән. Юл һәлакәтендә бер кешенең гомере өзелә. 23 мартта Чаллы-Әлмәт трассасында йөк машинасы белән автомобиль бәрелешкән. Юл транспорт һәлакәте Туңылжы авылы тирәсендә була. Якынча мәгълүматлар буенча 1990 елгы Лада җиңел машинасын йөртүче идарә итүне югалтып каршы як полосага чыккан һәм КАМАЗ автомобиле белән бәрелешкән. Алган тән җәрәхәтләреннән Лада йөртүчесе һәлакәт урынында һәлак була. Безнең якларга да яз хәбәрчеләре сыерчыклар кайтты. Матур мизгелләрне аеруча балалар түземсезләнеп көтә. Зәйнең физик мөмкинлекләре шикле балалар мәктәбендә укучылар канатлы дусларга оя әзерли. Аларның хезмәт дәресендә безнең төшерү төркемендә булып кайтты. Сыерчыклар кайтуын Зәйнең 9-нчы мәктәп укучылары да зарыгып көтә. Хәзергә технология дәресендә канатлы дуслар өчен оя ясыйлар. Берсе детальләрне җыя, икенчесе кадак каган. Укытучылар әйтүенчә, бу балаларда кул эшләренә осталыкны арттырса, икенчедән табигатьне саклауга ихтирам тәрбияли. Монда безнең 5-нче, 6-нчы, 8-нче класс укучылары бик теләп алындылар бу эшкә. Башта инде без материал әзерләп куйдык. Алдан инде хәзердә кагалар шуны. Физик мөмкинлекләре шикле балалар мәктәбендә хезмәт тәрбиясе аеруча мөһим. Атнасына 5 сәгать технология дәресе укытыла. Дәресләрдә өйрәнгәннең көнкүрештә кирәге дә чыга. Мәктәпнең уңайлы шартлары булган үз өстәханәләре дә бар. Уже с 5 класса у нас 5-6 часов в неделю, к 9 классу уже 12 часов в неделю. Швейное и столярное дело.
Это им в жизни очень всем пригождается, они находят себя в жизни, то есть они уже умеют работать вот руками. Үз куллары белән ясаган уяның кадерен белә малайлар чын күңелдән шатланалар. Өйчекләр тагын да матуррак, шул ук вакытта чыдамлырак булсын өчен уяларны махсус яндырып та алдылар. Все, сверху придерживается. Кыш уялларын агачларга элгәннән соң канатлы дусларның яңа йортларга урнашуын түземсезләнеп көтә егетләр. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре. Аксар авылында яшәп иҗат итүче Сөйнеш Галимованың йортында картиналар галереясы. Бер бүлмәдә майлы буяулар белән ясалган натюрмортлар, икенче якта пейзажлар урын алган. Барысы да күңел җылысы белән башкарылган. Оста кулы якташыбыз матурлыгын безнең иҗат төркемендә күреп кайтты. Аксар авылында яшәүче Сөйнеш Галимованың йортында һәр бүлмә үзе ясаган картиналар белән бизәлгән. Сөйнеш ханым белеме буенча педагог. 33 ел Аксар мәктәбендә математика, биология укыта. Шулай ук укучыларны рәсем ясау нечкәлекләренә дә өйрәтә. Лаеклы ялга чыккач кына ныклап картиналар ясауга алына. Эшләр күп булганлыктан рәсемгә бик игътибар бирелмәде тирәнтенендә. Барыбер хыялымда утырып, онытылып рәсем ясыйсым килгән. Пенсияга чыкканнан соң инде менә бу телекне инде тормышка ашыру максатыннан үзем интернеттан рәсемнәр карап, туктале ясый башлыйм әле, ясап карыйм әле дигән уй белән ясый башладым инде. Рәссамның иҗат галереясында натюрморт та, пейзажны да күрергә мөмкин. Берсендә сусыл җимешләр, икенче якта табигатьнең гүзәл мизгелләре сурәтләнгән. Махсус онлайн дәресләрдә укып осталыгын да арттыра ул. Мен бу картина төне буе ясадым. Өлгерим дип, чөнки бу картинаның дәресен миңа бирделәр бушка, акчасыз. Ясап кар әле, ясый алырсыз микән, ошар микән дип. Останың эшләр сандыгында 100-гә якын иҗат җимеше саклана. Күпчелек картиналары майлы буяулар белән ясалган. Ә палитрасында барысы 7 буяу, шуларны үзара кушып төсләрне уйната. Һәрберсендә кабатланмас осталык, күңел җылысы сизелә. Рәсем матур килеп чыксын өчен аны оста итеп ясау гына аз. Иң мөһиме йөрәк җылысын салып, эшне яратып башкару мөһим ди ул. Сөйнеш Галимованы бигрәк тә көзге табигать илһамландыра. Көз көне бит инде бакча эшләре күп, авыл җирендә бит инде. Менә сентябрь ахырларында минем уже менә шушында күңелдә ясыйсы килә торган уяна менә ниндер кисточка алып, нәрсәдер ясыйсы килә башлый инде. Көзен кышкы кичләрдә иҗат белән мавыкса, җәй көне Сөйнеш Галимованың бакчасы гөл чәчәккә күмелә. Хәзер исә тәрәзә төпләре тутырып, үсентеләр тәрбияли. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре. Бүгенге чыгарылышыбыз шуның белән тәмам. Тагын да күбрәк мәгълүмат белән сез Зей яңалыклары сайтыннан таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар. Ә мин сезнең белән сау булашам, сау сәламәт булыгыз.